Казанның Яңа Савин районында иң билгеле урамнарның берсе Мусин урамы дип йөртелә. Шәһәр урамнарына бары танылган шәхесләрнең исемнәре генә бирелүен исәпкә алса, кем соң ул Мусин? Хәзер сөйлим. Камил Исхаков, Илсур Метшин кебек үк шәһәребез белән идарә иткән ул. Казан шәһәр комитетының беренче сәркәтибе вазифасын 18 ел дәвамында башкарган. Белгечлеге буенча энергетик була ул. Эшчәнлеге Казанның ТЭЦ-1 оешмасында башлана. 7 ел эчендә бригадирдан директор вазифасына күтәрелә. Казан Арксинтез, Зейграсы, Кама автозаводы төзелешләре дә аның исеме белән бәйле. Ул Казан белән идарә иткән чорда шәһәр читендә аэропорт төзелә башлый. Аэропортны тимер юл вокзалы белән тоташтыру өчен тиз йөрешле тимер юл төзергә кирәк дә Рәшит Мусин әйткән. Казанда энергетика университетын ачу да нәкъ менә Мусин тәкъдиме. Әнә шулай Казан үсешенә зур йогынты ясаган, шәһәр тарихында билгеле урын алып торган Рәшит Мусин. Хәзер инде бу урамның кем хөрмәтенә исемләнүен белмим дип әйтә алмыйсыз. Бу видеоны башкаларга да җибәрегез, алар да белсен.